Һәм безнең менә әзгенә мизгелләр калды Рамазан ае килеп җитәргә. Бүген кич белән Аллаһның рәхмәте белән Рамазан ае башлана. Һәм бу зур сынаулар ае, алда әйткәнчә, зур сынаулар ае һәм зур мөмкинчелекләр ае булып тора. Имам Муслим, Бухари җыентыкларында килгән хәдистә безгә җиткерелә. Рамазан ае килеп җиткәч, Җәннәт капкалары ачылыр, җәһәннәм капкалары ябылыр һәм шайтаннар богауланыр. Бу кешеләргә мөмкинчелек бирә сынауларны җиңелрәк үтәргә, чөнки шайтан котырткылары булмас. Һәм инде мөмкинчелек бирә җәһәннәмнән котылырга, тәүбәләр кылып, Аллаһтан кичерүләр сорап, изге гамәлләрне арттырып, һәм инде мөмкинчелек бирә савапларны күбрәк җыеп, җәннәтләргә керергә, үзебезнең шансларны арттырырга, мөмкинлекне арттырырга. Шуңа күрә бу кеше өчен сынау ае һәм бу кеше өчен Аллаһтан иң зур бүләкләреннән берсе, чөнки бу ай мөмкинчелек бирә Аллаһтан каршына тыныч күңел белән барып басарга, изге гамәлләрне арттырып, гөнаһларны сүтелүенә сәбәпләр бу айда безгә күп бирелгән. Һәм аның вакыты кайчан килеп җитә дигәндә, ул инде бүген көндә безнең бүген кояш баеганнан соң Рамазан аеның беренче көне башлана, кояш баеганнан соң. Һәм бу турыда инде әүвәл чыгарга кирәк түгел, чөнки Коръәндә Аллаһ Тәгаләнең сүзләре бар. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Әш-шәмсу вәл-камару бихусбан. Үктә айлар һәм айлар, ай һәм кояш ничек тели шулай йөрми. Алар ай белән кояш йөри, Аллаһ Тәгаләнең кануннарына туры китерелеп кенә, туры китерелеп. Һәм ул кануннар безнең пәйгамбәрләре һәм бүтән галимнәр тарафыннан өйрәнелгән. Һәм айның кайчан безнең якта күренәчәге, безнең җирлектә, Казан, Чаллы шәһәрләре тирәсендә күренәчәге алдан саналып куелган, чөнки ул вакытлар тарафыннан алдан билгеләп тә билгеләнеп тә куелган. Әгәр дә бүтән вакытка күчә икән, бу инде бүтән сорау, бүтән мәсьәлә. Бүгенге көндә андый әле галәмәтләр булганы юк, чөнки кыямәт көненең бер билгесе, кояш кайда бата, шуннан чыга. Ләкин әле андый галәмәтләр безнең булганы юк, шуңа күрә без инде ышанып яшибез, Аллаһ Тәгаләнең кануннары үтәлер. Шуңа күрә монда кызу булмаска тиеш. Монда Мәккәгә шалтыратырга кирәк түгел, ай күрендеме сездә дип яисә бүтән җирләргә, чөнки һәр җирдә ай күренә үзенчә, үз вакытында, үз рәвешендә. Элекке заманда да, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм исән чагында да аның сөннәте булып тормаган, Мәккәдән звонить итмәгәннәр, Мәккәгә ай күрендеме сездә дип. Чөнки ул вакытта телефон да булмаган, ә инде сәфәр берничә көн дәвамында була торган булган. Шуңа күрә ГСВЧ Агайкайту билгеләнгән икән вакыты, галимнәр бит инде аның өчен акча алмыйлар, алар безнең өчен тырышалар, вакыты билгеле булсын өчен. Шуңа күрә күңелгә, йөрәкләргә фетнә кертмичә, Аллаһка тәвәккәл кылып, бүген кич белән кояш баеганнан соң Рамазан аена безгә керергә кирәк. Һәм бу нинди ай? Бу ай безнең өчен бик зур айларның берсе һәм аның дәрәҗәсе билгеләнә. Ул килә безнең 183 нче аять Бакара сүрәсендә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Шәһру Рамадан алләзи унзилә фихил Куръан һудан линнаси ва бәйинатин минәл һуда вәл фуркан. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу айда иңдерелгән Коръән. Кулланма рәвешендә, сезнең өчен кулланма, кешеләр өчен кулланма рәвешендә һәм аеру өчен аерым һәм аермалар бу кулланмадан һәм төрле яхшы начарны аеру өчен куркан аеру галәмәтләрен. Һәм бу кеше аны аңлап бетермәскә мөмкин. Әгәр дә аңламаса, аңа аны Коръәннең хөрмәте шул кадәр генә була. Ул аны Коръән идәндә күрсә алып күтәреп куймый. Үзенең өендә Коръән кайда ятырга мөмкин, тузанга катып ятырга мөмкин, иң биек җиргә куймый. Чөнки ул аны аңламый, нинди зур дәрәҗә икән. Шул бәләкәй генә бер китапта Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә җиткерелгән төп хөкемнәр, төп хөкемнәр. Аларны без үтәсәк, безнең урыныбыз җәннәттә була, үтәмәсәк, урыныбыз җәһәннәмдә була. Чөнки Аллаһ Тәгалә бу китапта аңлата, кайсы гамәлләр Аллаһ Тәгалә күзе генә караганда, кеше күзе генә түгел, Аллаһ Тәгалә караганда, күзе генә караганда яхшы гамәлләр, Ә кайсы гамәлләр, аның ачуын килә торган гамәлләр. Һәм ул бик кыска китап, анда алар бик күп түгел, чикләнгән һәм кушылган әйберләр. Һәм шуларны кеше барып үтәсә, ул инде уңышка ирешәчәк, уңышка ирешү безнең илебездә ахирәткә күчкәч, җәннәткә керү. Бу дөньяда акча күбрәк эшләү уңыш дип саналмый, уңыш санала инде ахирәттә кешенең урыны нинди булу. Һәм күрәбез, бу ай Коръәнне зурлау ае. Һәм шуңа күрә иң беренче безнең гамәлебез бу айда булырга тиеш Коръән белән шөгыльләнеш булу. Кем Коръәнне укый белә? белә аңарга тырышырга кирәк, әлбәттә. Хатым дип атала, чын тулысынча укучыларга һәр көнне бер җүз, утыздан берен укыса, тагын бер көнне икесен укыса туры килә инде 29 көннән кергәч, бу ел Рамазан ае. Һәр көнне укыса егермешәр бит, бу инде тулысынча укучыга Рамазан аенда Коръәнне. Һәм җиңеллек өчен безнең мәчеттә һәм бүтән күп мәчетләрдә укыла, үз вакытында Бер кеше укый, яхшырак укучы, һәм аның артыннан калган кеше яисә кабатлап тына, яисә тыңлап утыра иң кимендә. Икенче дәрес кабатлап утыра, өченче дәрес кулына Коръән алып, хәрефләрен танып, кабатлап укып утыра, бергә-бергә хатмчылык килеп чыга. Һәрберсенең савабы зур. Ә кем инде Коръән укый белми, бу ай Аллаһтан насыйп итсен аңа бу кешегә сәбәпче булсын да, Бу Коръәнне өйрәнә башларга, хәрефләрне өйрәнә башларга һәм Коръәнне уку кайчан савап була, әгәр дә без аны укыйбыз гарәп телендә иңдерелгән рәвештә тәҗвид кагыйдәләре кулланып. Коръән иңдерелмәгән тәҗвид кагыйдәләреннән башка, кемдер уйлый, башта иңдерелгән Коръән, аннан соң уйлап чыгарылган тәҗвид, ләкин алай түгел, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә тәҗвид иңдерелгән, Коръән иңдерелгән тәҗвид кагыйдәләре бергә. Сузып укулар, кайчан бүтән хәрефләр уку, кайчан хәрефләр укылмый, алар бөтенесе иңдерелгән шундый рәвештә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә. Шул уйлап чыгарган әйбер түгел. Һәм инде шушы риваятьтә аңлатыла, ураза ничек тотыла, кем Рамазан аена ирешә, менә мисал өчен без Аллаһның рәхмәте белән ирешергә безнең вакыт әз калды. Кояш баеганнан соң ирешәбез Рамазан аена, без нәрсә эшләргә тиеш? Без инде ураза тота башларга тиеш Рамазан ае уразасын. Бу фарз ураза, моның теләге бар, теләге юк түгел. Хатында, хатыннар бу чакта рөхсәт сорарга кирәк түгел иреннән, тотырга Рамазан уразасы юкмы дип. Чөнки әгәр дә ире аңарга рөхсәт бирми икән, Рамазан уразасын тотырга, бу инде никах, инде дөрес никах булмый, ул инде таралган никах дип санарга була, аның дәрәҗәсе. Аның инде бер мәгънәсе дә калмый. Чөнки Аллаһның кушкан әмереннән үтүдән тыйган ир кеше белән инде хак мөселман хатын-кыз тора алмый. Һәм киресенчә. Һәм бу бик мөһим безнең ай. Бу айда аралыклар шулай ук килә, җиңел, җиңеллек каралган. Кем Рамазан аенда яшәп ураза тотсын. Һәм ике категория кеше тотмаска мөмкин. Ул инде чирле кеше һәм сәфәрдәге кеше. Чирле турында без инде үткән вәгазьдә сөйләшкән идек. Һәр кеше үзен тирли, аның чире мөмкинчелек бирәме, аның турында сөйләшсәк, безнең инде бер сәгать вакыт китә. Китапларны алып карарга була, ләкин һәр кеше үзенә аңлый, чире көчәяме, үлемгә алып бара икән, ураза туган, ул вакытта инде тотмаска мөмкин. Калган чираттан җиңеллек каралган, укол ясарга ул инде яралган, ярый дигән икән, аны инде кирәк түгел, китереп чыгарырга ярамый инде. Үзеңнең хөкемеңне өстәп. Һәм бу бик гади, ураза тоту якынлык тотылудан һәм инде ашаудан, ашау эчүдән тыелып тору, иртәнге таң вакытыннан башлап, кич белән кояш баеганга кадәр. Һәм сәфәрдәге дигәнгә килгәндә, монда аңларга кирәк, сәфәр ул мәшәкатьле сәфәр булмаса, ураза тотса кеше хәерлерәк. Әгәр дә сәфәр мәшәкатьле икән, ул тотмаска да мөмкин. Ләкин безнең кеше эшенә кысылып йөрергә тиеш түгел, синең син мәшәкатең мәшәкать түгел, сәфәрең дип түгел, ул һәр кеше өчен үзе өчен билгели. Мәшәкатьлеме түгелме, без түгел. Аллаһ та күрә, белә. Шуңа күрә, ләкин бер генә монда әйтеп үтәргә кирәк, әгәр дә кеше гомумән бүтән вакытта сәфәргә чыга, ике айга бер тапкыр, я айга бер тапкырдан чыга икән, Рамазан аенда ул ике көннең берсендә сәфәргә чыгып китә икән, бу инде аның Аллаһтан алырга кирәк түгел, бу инде ул ураза тотмау нияте белән чыгып китә дигән дә уйлар уйларга мөмкин. Аллаһ Тәгалә күрүче, белүче, шуңа күрә андый ният белән кеше сәфәргә ураза тотмау нияте белән чыгып китә икән, Хәйләкәрлек юлы белән Аллаһ Тәгаләнең уразасын да кабул итмәскә мөмкин, сәфәрләрендә дә аның берәр проблемалар килеп чыгарга мөмкин, чөнки бу бик начар ният. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җиңеллек биргән кешеләргә бүтән вакытта тотарга мөмкин. Хәзер инде бүтән вакытта дигәндә ул җәй көнне турырак килер иде, хәзер болай да инде вакыты аның бик әз, уразаның вакыты. Аны инде декабрьгә күчерүдән әллә ни файда да күренми. Үз вакытында тотсаң, күпкә хәерлерәк. Кешеләр белән бергә-бергә тоту уразаны күпкә җиңелрәк. Шуңа күрә сәфәрдә булганда ураза тотмаска дигән сүз ул әйтми инде. Менә монда, мисал өчен, Казаннан килгән кеше ул сәфәрдә һәм өйлә намазында ул утыра, менә монда безнең диванда бөтен кеше керә өйлә намазына, уразалы бөтенесе, ә ул су эчеп рәхәтләнеп утыра, ах-ух килеп тәмләп, лач-лач су эчеп утыра, бигрәк тәмле суыбыз дип. Бу инде ул әдәпне, әдәпне үтәмәү килеп чыга. Бүтән дин тартучылар хөрмәт күрсәтмәү килеп чыга. Шуңа күрә хөрмәт күрсәтүеннән тышкы кыяфәте, сәфәрдәге кешенең дә, уразадагы кешенең кыяфәте булырга тиеш. Фетнә чыгармас өчен. Һәм безнең нинди гамәлләр дигәндә, менә кич белән без бүген башлыйбыз тәравих намазларын. Тәравих намазлары шулай ук сөннәт гамәл. Дәрәҗәсе зур. Бу турыда имам Мөслим, имам Бухари җыентыкларында килә хәдис, кем дә кем төннәрен намазларда үткәрә, Аллаһ Тәгаләгә ышанган хәлдә, бик мөһим, Аллаһ Тәгаләгә ышанган хәлдә һәм аңардан кичерүне өмет итеп, аңардан гына кичерүне өмет итеп, иманлы хәлдә төннәрен Рамазан аенда намазда үткәрә икән, бу кешенең алдагы гөнаһлары сөртелер дигән хәдис бар. Бу сахих хәдис, Бухари, Мөслим җыентыгында хәдис. Шуңа күрә анда катнашу мөмкинчелек бирә безгә вак гөнаһларыбыздан арынырга, һәм бу бик зур дәрәҗә. Кыямәт көнендә безгә ниләр генә гына булса, алып китәргә мөмкин, кичерелмәгән җәһәннәмгә. Шуңа күрә җыелып торырга тырышу, мөмкинчелек кемнең бар, килергә кирәк, ул кыен әйбер түгел. Тәравих гомумән җавап сүзен алган, җавап җәйдә укыйбыз, Аллаһның рәхмәте белән, ул бик җиңел үтелә. Һәм инде кичектән ничек торган гамәлләрнең берсе, ул безнең инде бүген Рамазан аенда яшәбез икән, иң беренче без ният кылырга тиеш. Рамазан аенда мин ният кылдым, Аллаһтан ризалыгы өчен ният кылам. Рамазан ае ураза тотырга, бер айга Алла тотып уразаны ниятен кылып куйсаң, ул бер дә артык булмый. Һәм гомумән һәр көнне кич беләбез, икенче көнне Рамазан ае уразасын тотырга дип ният кылабыз. Аның билгеле сүзләре дә бар, намаз вакытында бар, Нәвәйту ән асума сауму шәһри Рамазан минәл фәҗри иләл мәгъриби Һәм монда бик мөһим сүзләр бар, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Сәламәтлегемә файдалы булсын өчен түгел, бәлки файдасы булыр дип түгел, бүтән кеше тота, мин дә тотам дип түгел, хатынга компания төзер өчен дип түгел. Фәкать бу Рамазан ае уразасы, Рамазан ае уразасы булып кайчан китә, әгәр дә ниятебез Рамазан аенда, Рамазан ае Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына өметләнеп, Рамазан ае уразасын тотарга дигән ният белән. Ниятне, әлбәттә, әйтергә дә була, бигрәк тә беренче елларда кем тота икән, онытмас өчен, оныта алмас өчен, күңелендә ныгытыр өчен ниятне әйтергә була, шигырь сүзләрен кебек мин әйткәнчә. Ләкин асылда инде ул шарт булып тормый кычкырып әйтү. Ният ул безнең күңелебездә, безнең күңелебездә без өметләнәбез, бөтен күңелебез белән өметләнәбез, тотынабыз Рамазан килеп җиткәнгә, өметләнәбез Рамазан аен тотып чыгарга тулысынча уразаны һәм өметләнәбез, тоткан уразаларыбызны да кабул кылып, гөнаһларыбызны кичерер дип өметләнү белән безнең калебебезнең халәте, ният. Чөнки без сәгать икедә, өчтә бит инде болай да үз акылында кеше белән торып ашап утырмый. Ашады да ятып йоклады. Бу бит инде нормаль кешенең халәте түгел. Шуңа күрә әгәр дә без төнге икедә, өчтә торып ашыйбыз икән, бу безне күрсәтә, күңелебездә ният бозылган, сәхәр ашап, уразага керәбез дигән. Ә менә бу ният бик мөһим динебездә, бу турыда аерым вакытларда булыр. Нияткә карап безнең әҗер дә була. Әгәр дә хатынга ярдәм бул итәм дип урлатасы икән, әҗерне аласың хатыннан. Ул синең башыннан сыпырган мөмкин, яисә бүтән шундый күркәм әйберләр белән кызыктырырга мөмкин. Ә инде Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен без ният кылып тотабыз икән уразаны, әҗере бер Аллаһта гына булачак безнең өчен. Ә бу бик мөһим. Шуннан соң безнең үзендә күчәбез әҗеренә. Ураза тотучыларга Аллаһ Тәгалә юлларын ачса, әҗере бик зур. Ният безнең алда әйткәнчә программирует, безгә җиңеллек бирә ураза тотучыларга, безнең бөтен организм, калебезгә буйсына, гомумән алганда. Һәм инде калебез белән без ният кылабыз, һәм кичке кояш белән кадәр ашамаска, безнең ашыбыз да килми. Чөнки безнең программирование бара, организмыбыз инде алга таба план корып куйды. Һәм инде әҗеренә килгәндә, әҗере бик зур. Бу турыда Мөслим, Имам Мөслимнең җыентыгында килә торган хәдис бар. Адәм баласының һәр изге гамәле Аллаһ Тәгалә арттыра, әҗерләрен арттыра, уннан 700 гә кадәр арттырырга мөмкин. Һәр гамәлен, һәр изге гамәлен арттырырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә әйтә, уразадан кала. Уразаны Аллаһ Тәгаләнең әйтә, Аллаһ Тәгалә уразаны минем бәндәм минем өчен тотты. Минем өчен, минем ризалыгыма ирешер өчен якынлык кылудан, ашау эчүдән үзен тыеп торды. Һәм әҗердән, әҗерен дә мин үзем бирермен. Бу инде әйтмим, кимете 700 дән бик ким түгел, Аллаһ Тәгалә бирә икән, үзем бирәм дип әйткән икән, аерым билгеләп китә икән уразаны, бай аңлата инде, Аллаһ Тәгалә тагын да күбрәк чиксез әҗерләрен, савапларын ризалар белән ураза тотучыларга. Шуңа күрә моны беркайчан да онытмаска кирәк һәм дәгъва кылганда кешеләргә әйтергә кирәк, кеше безнең бүгенге көндә инде ике арада Скидкалар, ташлама, өстәмә бонуслар. Менә бу ураза, Рамазан ае уразасы, ул инде өстәмә әҗер-саваплар эшләргә мөмкинчелек бирә. Шуңа күрә шулай дип кызыктырсаң, кеше моңа кызыгып, бүтәнгә килергә дә мөмкин. Һәм күп кеше Рамазан аенда ураза тота. Башлап карый, өч көннән инде күп кеше бер көннән башлап карый һәм күрә, аның бу эше җиңел бара, кемдер аңа ярдәм иткәнен ул сизә. Үзеннән башка ниндидер бөек зат бар икәнен сизә башлый күңеле белән. Һәм аңа да табыну хисләре барлыкка килә. Шуңа күрә кем Рамазан аенда ураза тотып карый, күп вакытта шул Рамазан ае уразасы белән дингә дә кереп китә, чөнки ул, тагын бер тапкыр әйтәбез, аңлый, аңарда да бигрәк зат бар. Кемдер аңа да җиңеллек бирә, ашау-эчүсез торырга кичкә кадәр һәм күңелнең халәтен аның җиңеләйтә. Шуңа бәрабәренә ул инде дингә дә кереп китә. Һәм безнең бу айда тагын бер мөмкинчелек бар, изге гамәлләрне күбрәк кылырга, ул да булса ифтарлар үткәрелә. Ифтар инде ул кичке кич белән кояш баеганнан соң, авыз ачу, авыз ачу инде мәҗлес. Һәм бу турыда хәдис китереп китәсе килә, ул инде берничә җыентыкта килә, Имам Ахмад, Ибн Маҗа, Насаи һәм Тирмизи җыентыкларында килә бер хәдистә әйтелә, кемдә кем ураза тотучыны ашатса, ураза тоткан кешенең әҗере аңарда да булыр. Ә кем тоткан булган, аның әҗере кимемәс. Шуңа күрә бу кем аңлый, тырыша, кем бер кешене дә булса да ашатырга, кем булдыра ала, җыя 50-60 кешене һәм әҗер үткәрә. Аның өчен инде ел буе моны әзерләнергә, һәр көнне бер сумманы алдырып барырга була. Мин Рамазан аенда ният кылам, 50-60 кешегә ифтар кылырга дип, һәр көнне күпмедер акча салып барса, аны инде Рамазан аенда килеп җиткәндә акчасы җыелган була һәм ул инде кафеда ифтар мәҗлесе үткәрә. Һәм моның әҗер-савабы, күрәсез, күпме була, 50 кешегә ифтар үткәрсә кеше, Аның үзенең уразасының савабы да, һәм 50 кешенең савабы да була. Кайсы кеше әйтергә мөмкин, минем болай да саваплар күп инде, мин үзем генә шуны шуны җитә. Ләкин кыямәт көнендә безгә бер генә савап та җитми калмый, җитми калырга мөмкин. Гомер буе хыялланып килгән җәннәткә керергә. Ә кире кайтып булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә биргән мөмкинчелекләрне кулланырга кирәк. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен безгә Рамазан аенда яшәргә, Рамазан ае гамәлләрен күркәм рәвештә башкарып чыгарга, һәм аларны башкарып чыгарга ихлас, ихлас күңеллек белән, ихлас, ихлас күңел белән, әҗерне бер Аллаһ Тәгаләдән өмет итеп, аның инде сәламәтлеккә файдалары Аллаһ Тәгалә кулында, чөнки врачларга караганда Аллаһ Тәгалә яхшырак белә, нәрсә безнең өчен хәерле, нәрсә безнең өчен зарарлы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кушкан икән Рамазанда яшәүгә, ураза тотарга, Әгәр дә озатабыз икән, безнең сәламәтлегебезгә файдадан башка бер әйбер дә килми. Әгәр дә без ихлас күңел белән Аллаһ Тәгаләгә ышанып ураза тотсак. Аллаһ насыйп итсен Рамазан аенда яшәргә, таравих намазларын күркәм рәвештә үткәрергә, Рамазан ае уразаларын күркәм рәвештә тотып чыгарга, артык сүзләрдән, бозык гамәлләрдән Аллаһ Тәгалә безне үзе сакласын һәм инде ифтар мәҗлесләрендә катнашырга, катнашу белән мөмкинчелек ярдәмендә үткәрүче кешеләргә савап җыярга һәм Аллаһ насыйп итсен үзебезгә дә ифтар мәҗлесләрен үткәрергә.